Hörmətli radio dinləyicilər, sizin bilan 99.9 Məhəbbət FM işlərində min İlyas Miləsov həm kütülməyən qonaq səhifəsi. Bugün bizning studiyamızda heç kütülməyən qonaq. Aşıqlar günü oңайынан bizning studiyamızga Tatariston Respublikasi prezidenti Rustam Nurg'aliyev Minixanov keldi. Rustam Nurg'aliyevich, Aşıqlar günü oңайынан siz nelar aytirsiz? Значит, давай быстренько, времени очень мало, эшләргә кирәк, поэтому буду краток. Значит, мөхтәрәм ватандашлар, дорогие татарстанцы, хөрмәтле милләттәшләр, дәүләт җитәкчесе буларак шуны гына әйтеп үтәсем килә бүгенге авыр дөньяда безне бары тик мәхәббәт кенә саклап калачак, потому что это испытанная технология, это 100% эффективно, это бесплатно, не в кредит, так что любите друг друга, яратыгыз һәм бәхетле булыгыз. Игътибар өчен рәхмәт. Байрам белән. Дуслар, президентimiz сүзләренә мин дә кушылам һәм сезне Гашыйклар көне белән тәбрик итәм. Сау сәламәт булыгыз һәм иң мөһиме яратыгыз. Яраткан кешеләрегезне югалтмагыз. Сезнең белән 99.9 Мөхәббәт FM эшләрендә мин Иляс Миләсов булдым һәм безнең тавыш режиссерыбыз Чулпан. Сандугачлар сайрап туймый синең хакка. Исмең яңрый бер моң булып тирә-якта. Мин бәхет